Карчык ашыгырга яратмый иде. Ярамый аңа ашыгу. Үзен сакларга кирәк. Ул барыбер киләчәк. Алар очрашырлар һәм башка бер вакытта да бер-берләрен югалтмаслар. Барысы да хәтерендә карчыкның. Бер ни дә онытылмады. Иртәгә аларның туган көннәре. Туган көннәренә кадәр пар булган. Ничә яшьсеңә? Дип сорыйлар. Яшьтәмени Хикмәт? Йөрәгең картаймасын. Карчык яткан урыныннан ашыкмый гына торды, кыска чәчләрен тарап, үзе белән гомер иткән, ул бүләк иткән кайманы юка чәченә куйды. Бераз көзге каршында үзенең буй-сынын битләрендәге җыерчыкларын күзәтте. Ничәва бит әле. Үзеннән канәгать калган карчык киткелдәп көлеп куйды. Аяклары көндә өйрәнгән гадәт буенча балконга алып чыктылар. Иртәнге зарядканы ясамый калырга ярамый. Формада булырга ярата карчык. Зарядка тәмам булып кирип китәргә әзерләнгән карчыкның күзе каршыдагы балконга төште. Күрше йортның балконында бер карт җилләнеп зарядка ясый иде. Бу балкон Марина Владимировнаныкы бит. Гомер буе балкон аша аралашып яшәделәр. Ике йортның арасы шулкадәр якын иде, балкон аша гына хәлләрен белештеләр, бер-берсен чәйгә дәштеләр. Алар гына түгел, башкалар да шулай итте. Соңгы вакытларда гына элекке хуҗалар бер-бер артлы фатирларын сатып китә башлагач, бу матур гадәт югалды. Бер нәрсә дә мәңгелек түгел шул. Ә Марина кайда икән? Инде айдан артык күргәне булмады. Әллә шушы картка кияүгә чыкканмы? Моны ачыкларга кирәк. Карчык җил-җил атлап күрше фатирда яшәүче Светлана Михайловна янына ашыкты. Светлана да картайды инде. Үлеп китсә керә алмаслар дип, ишеген төнгә бикләми. Бер ялгызы картайды. Картайдылар инде. Ялгызлыкларына картлык та өстәлде. Ул елларда иратлар сугыштан кайткан кызларны хатын итеп алырга бик атлыгып тормыйлар иде шул. Немец белән сугышып йөргән кыз хатыннан курыктылар ахры. Җәмилә көзге каршына килеп басты да үзен тикшерә башлады. Яшьтәшләре арасында иң ире гәүдәлесе ул. Күптән инде 18 яшьне бирә аңа барысы да. Сугышка китәргә кирәк. Бәлки аны шунда очратыр. Бүтән батыр егетләр фронтка киткәндә, ул гына качып өйдә калмас. Бу фикере кызның үзенә бик охшады. Һәм ул әнисе кайтып кергәнче тиз генә районга тәпиләде. Ара ерак түгел иде. Тиз килеп җитте ул. Военкомат каршысы гөрләп тора. Кемдер гармон тарта, кемдер йылый-йылый җырлый. Иренең муенына сарылып, "Синнән башка ничек яшәрбез?" дип тагмаклап елаган хатыннар. "Син миңа автомат алып кайт, яме?" дип әтисенең чабуына ябышкан балалар. "Кайгырмагыз, бер айдан кайтып җитәбез без", дип күкрәк ире басып торган егетләр. Җәмиләнең башы әйләнде. Кемнән сорарга, кая барырга белми торганда, каршында хәрби киемле кеше пәйда булгач, кыз телсез калды. Шомырт кара күзләрен кызга төбәп басып торучы, төшләргә кирип йөдәткән хәрби киемдәге егет ул иде. Икесе дә телсез калды. Бер мизгелдә кызның аяклары җирдән аерылды. Аңа канатлар үсеп чыкты. Салмак кына җирдән күтәрелде дә. Шибәр вакытлары бар иде аның. Әнисе белән генә яшәсә дә, бәхетле бала булды ул. Менә Җәмиләгә 16 яшь булып китте. Тулышкан, йомры гәүдәле кызга күз салучылар күп. Әрсезрәкләре көндүз кеше күрер дип тә тормыйлар. Шишмәгә суга баручы кызның каршына чыгып, көянтә башыннан тотып җибәрми торалар. Туйды инде кыз бу хәлләрдән. Юк, авыл егетләрен начар дими кыз. Әмма кайдасың, төшләргә кирип йөдәткән, тынны кысарлык сөю бүләк итәргә тиешле егет. Юк бит ул. Авыл егетләре арасында андый бер егет тә юк. Хыялындагы егетнең кайдадыр яшәвен, тиздән очрашачакларын өмет иткән кыз бер генә егетне дә үзенә якын җибәрмәде. Көтәчәк ул үзенең кара чәчле, киң җилкәле батыр егетен. Тик нигәдер ул соңгы вакытта кызның төшенә хәрби киемдә керә башлады. Аллам сакласын, төш кенә булсын иде. Хәрби кешегә кияүгә чыгарга хыялланмый ул. Киләсе елга мәктәпне тамамлар да укырга китәр.
Врач булачак Җәмилә. Кешеләрне дәвалаячак. Алар бүтән бер вакытта да авырмаслар. Җәмилә янына кунакка гына килеп йөрерләр. Хыяллар, хыяллар. Бер атнадан бүтән хыялларының юкка чыгасын кем уйлаган? Бер мизгел эчендә бүтән кешенең тормышы үзгәрер, бүтән кешегә уртак бер афат килер, сугыш башланыр дип бер кеше дә уйламаган иде. Ә ул килде һәм бүтән уй-хыялларны җимереп ташлап, һәр кешенең тормышына төзәтмәләр кертте. Бер көн эчендә авыл урамнары бушады. Ирләр сугышка китте, тылда калган хатыннар, бераз көч кергән балалар кырда. Авылда тәпи йөрмәгән балалар, карт-коры һәм ашарга җим эзләп урамга чыккан тавык чебеш кенә калды. Соңгыларының да көннәре санаулыдыр. Светук, не знаешь-мы, кто там на балконе Марины шатается? Дип сорый итте ул керә-керешкә. Өйрәнә алмады шул рус телен, сөйләшүе дә чамалы гына. Руслар аңлый үзе, татарлар гына көлә. Русча сөйләшә белмим дип тормады. Гомер буе руслар белән аралашып яшәде карчык. Әнә, әле дә Светлана Михайловна аның шатаецысыннан көлеп тормады. Белгәнен сөйләп бирде. Марина Владимировнаның бер ай элек вафат булуын белү карчыкка бик авыр тәэсир итте. Нәк шул вакытта чит шәһәрдә ахирәт янында кунакта булган карчыкка беркем хәбәр итүне кирәк санамаган. Кызганыч. Кунактан кайткач та әйтүче булмады. Каберенә барып чәчәк салып кайтырга кирәк булыр. Бергәләшеп сугыш кырыннан күпме яралыны аркаларына салып ташыды бит алар. Карчык күршесенә үпкәләп тә куйды. Шул хәбәрне үзе сорамыйча әйтмәде бит. Фатирын бер ялгыз карт алган ди. Теге карт яңа хуҗа булып чыга инде алайса. Марина, Марина, нигә киттең инде син? Гафу ит сине озата алмаганыма. Таякны кемгә ташладың икән? Миңа ташламагансыңдыр. Беләсең бит инде, миңа әле китәргә ярамый. Аның белән очрашмый торып, китә алмаганымны онытмагансыңдыр. Үлемнән курыкмыйм мин. Килгәч китми калып булмас. Тик аны бер генә тапкыр булса да күрми китә алмыйм мин. Ничә еллардан бирле көтүп. Эй, Марина, Марина, яткан урының мамык юрган булсын. Җәмилә карчык яңа гына ишеткән хәбәрдән кәефсезләнеп, йомшак диванына утырды. Тел астына үзе яраткан дару төймәсен салды да күзен йомды.